Тормышта bilimning her bir bilimning keragi var. Şuna göre bu indi bugünkü hareket sizning nindidir yaşır әле tüpte oturatırgan aşılı bitmeyen talantlarınızı aşırıga belki yöneltilgen buluşlar. Яшьләр эшләре министрлыгы эшләтеп җибәргән махсус автобус туры быел алдынгылар хәрәкәте белән берлектә үткәрелә. Хәрәкәт лидерлары мөслимлеләр көтеп алды. Хәзерге көндә үзебезнең төп максатыбыз инде балаларны шушы хәрәкәт белән таныштыру дип беләбез. Аларга бу хәрәкәттә булган мөмкинлекләр турында сөйләү, аларны шул мөмкинлекләргә мавыктыру, аларның һәрберсенә үзләрен табу һәм менә сез шушы мөмкинлек белән шушы юнәлеш белән кызыксынып, сезгә шушындый башка әйбәт мөмкинлекләр ачыла ала дип аларга җиткерү. Мөслимдә үткән чараны район башлыгы Альберт Хуҗин ачты. Татарстанның алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе Тимур Сөләйманов һәм яшьләр эшләре министры Ринат Садыйковның мөрәҗәгатен тыңлаганнан соң алдынгылар хәрәкәтенең район бүлеге җитәкчесе Алсу Бубекова да укучыларга теләкләрен җиткерде. Хәзерге вакытта балалар интерактив уеннарда бер-берсе белән танышалар, кечкенә төркемнәрдә уйнарга өйрәнәләр, үзләренең проект эшләрен башкаралар. Мөслим мәктәпләренә 8 һәм 10 класс укучылары килде. Топылар Күбәк һәм Михайловка мәктәпләренә 5-9 класс укучылары килде, политехник студентлары да килде. Флешмобтан соң автобус турының җитәкчесе алдынгылар хәрәкәте кысаларында Татарстан, Россия күләмендә тормышка ашырылучы грант программаларына, проектларга, фестиваль бәйгеләргә күзәтү ясады. Балалар эшчәнлеге 7 төркемгә бүлеп оештырылды. Сегодня нам модератор проводит интересные и прекрасные игры и обучает нас выходить из проблемных ситуаций, как быть, что делать и что лучше не делать. Мы очень рады, мы очень ждали эту встречу. На самом деле очень интересно проходит. Наш модератор, получается, дискуссирует со всеми, учитывает интересы всех, и это очень здорово. Нам всем очень нравится. Мы пока вливаемся в атмосферу, знакомимся с остальными людьми, но в целом все хорошо. Bugun Qozondan kelgan yigit qizlarimiz bizga oldingilar harakati turida so'zlaydilar, turli yo'nalishlar turida biz hozir turkumlar bilan o'zimizning bir-birimiz bilan tanishamiz ham turli temalar bo'yicha сөйләшәбез. Очрашу барышында фотозона, хәрәкәт почтасы, интерактив платформасы эшләде. Соңыннан катнашучылар арасында бүләкләр уйнатылды. Чарада барысы 300 укучы катнашты. Алдынгылар вакыты автобус 11 октябрьгә кадәр Татарстанның барлык район һәм шәһәрләрендә булып 22 меңнән артык яшь кешене үз эшчәнлеге белән таныштырачак. Әлеге проектта катнашканнан соң алдынгылар хәрәкәте сафлары инициативалы яшьләр белән тагын да тулыланыр дип өметләнә оештыручылар. Гөлназ Җәлиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.